Хөрмәтле депутатлар, кадерле ватандашлар. Татарстан тотрыклы рәвештә үсүен дәвам итә. Икътисад һәм социаль өлкәдә уңай тенденциялар күзәтелә. Тормыш сыйфатын күтәрүгә юнәлгән масштаблы программалар һәм проектлар тормышка ашырыла. Бу икътисади потенциалга, инвестициялар җәлеп итүгә, федераль үзәкнең һәм шәхсән илебез президенты Владимир Владимирович Путинның милли проектларын һәм стратегик инициативаларын тормышка ашыруда актив катнашуга, аларның Татарстанга күрсәткән ярдәменә күрә мөмкин булды. Республика казанышларының ныклы нигезе булып, милләтара, конфессиялы тынычлык һәм гражданлык татулыгы, халкыбызның бай тарихи, мәдәни һәм рухи мирасы тора. Мы ждем от деятелей культуры ярких произведений и работ. Өстәвенә тиздән композитор Җәүдәт Фәйзинең, күренекле татар язучысы һәм драматург Нақый Исәнбәтнең һәм татар профессиональ музыкасына нигез салучы Салих Сайдашевның юбилейлары билгеләп үтеләчәк. Бу түгәрәк даталар бик ватандашлар иҗаты аша күп милләтле халкыбызның бай иҗади һәм рухи тормышын ачу мөмкинлеген бирә. Бик җиңү өчен без бик кыйммәт хак түләдек. Татарстаннан сугышка киткән һәр икенче кеше кире әйләнеп кайтмады. Олы кайгы һәр гаиләгә кагылды, йөрәкләрдә мәңгелек яра салды. 2022 елда Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тула. Бу датага багышланган тантаналы чараларны әзерли башларга кирәк. Әлеге вакыйга татар халкы үсешендә исламның Россиядә алдынгы диннәрнең берсе буларак формалаштыруында бик зур роль уйнады. Гаилә бөтен кешелек өчен мөһим рухи кыйммәтләрне саклап килә. Баланы шәхес итеп тәрбияли. Әлеге традицияләрне буындан буынга тапшыру бик мөһим. Нык һәм тату гаилә илебезнең горурлыгы һәм шанычлы таянычы, өметле һәм якты киләчәге. Нужно смело идти вперед, не бояться трудностей. Именно к этому призывал в своих строках Абдулла Тукаев. Эшләгез сез иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәрвакыт бик юмарт китерер җимеш. Әлбәттә, алда эшләрбез күп. Бергәлә без һичшиксез барсында башкарып чыгачакбыз. Уверен, у нас все получится, и вместе мы справимся. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спасибо за внимание.